шулай шушындый өлкән кешенең юбилеена сәхнә тутырып килгәнсез икән, юкка гына түгел бу. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Чөнки безнең тормыш менә шул сәхнәдә узды инде ул. Һәм әле төзелмәгән узачак. Рәхмәт сезгә бик зур җыелып килүегезгә. Инде өлкәнәйдек, инде бик күп рольләр уйнадык. Халкыбызга бик нык, дип уйлыйм, бик әйбәт хезмәт иттек. Бу безнең сөенечебез, шатлыгыбыз. Безнең шул теге ничек дип әйтим, халыкның күңелен күрү, Аны яшәргә омтылдыру, ул теге ничек дип әйтәләр, беркайчан да күңеле төшмәсен, күңелләрен күтәрү, халыкка, дөресен генә әйткәндә,